Хәерле көннәр, без Мәскәүдә йөрибез. Кичә безнең Фаберликның конференция булып үтте. 25 яшьлек юбилейын билгеләп үттек. Без Казаннан берничә кеше килдек. Менә без монда Казаннан килгән безнең өлкән директор Гүзәл белән йөрибез әле. Сәлам Гүзәл. Сәлам. Гүзәл, ничек сиңа Мәскәү ошадымы? Бик ошады, шундый прям непередаваемые ощущения дип әйтимсең инде. Вообще шәп. Беренче тапкыр ишем монда. Рәхмәт. Конференциядә менә син кичә сәхнәгә мендең, анда менә нинди хисләр кичердең? Менә Бик дулкынландым. Мероприятие на высшем уровне булды. И шунда без званиены ябып, чеклар бирделәр. Безнең инде Фаберликтагы директорлар белән сөйләшкәндә иң беренче сорау: син кайчан Фаберликка килдең? Мин менә хәзер Гүзәлгә дә шундый сорауны бирәм. Син кайчан Фаберликка килдең? Фаберликта күптән 2018 елдан эшли башладым. Синең структураң зурмы соң, командаң? Структура зур. Без Дагестан веткасыннан, Таджикистаннан, Казакъстаннан, Россиядан, Татарстаннан. Кичә менә алар килдеме соң синең командаңдагы кызлар? Килде, Мәскәүдән минем бер кыз килде. Аллага шөкер, Таджикистаннан да күп булды. Менә бит шундый зур команда.